MTV. Сәлем, дуслар. Сезне татар эстрадасы яңалыклары белән таныштырырмын кабат мин, Лилия Гимәддинова. Рамил Закировның ник Америкага баруын, Илназ Гариповның Мәскәүдә нишләвен сөйләрмен. Сез әзер, мин әзер, димәк, башлыйбыз. Киттек. Рамил Закировны Америкага чакырганнар. Җырчының Америкада яшәүче дусты Казанга кунакка кайта. Күпмедер вакыт Казаныбызда ял иткәннән соң Рамилне үз янына чакыра. Америкага килсәң, минем сиңа эшлекле тәкъдимнәрем дә бар дип белдерде ул. Ләкин Рамил Закиров Татарстаннан китәргә җыенмый. Вакытлыча гына виза ясатып, урап кайтам. Бәлки клип тә төшереп кайтырмын дип уртаклашты җырчы. Әле бу гына да түгел. Имеш-мимешләргә ышансак, Рамил үзенең очрашып йөргән кызына тәкъдим ясаган. Тиздән бәлки Закиров буйдаклар армиясын калдырыр. Монысын вакыт күрсәтер. Җырчы үзе бу хакта комментарий бирергә ашыкмады. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz unik kız idek. Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Рамил Закиров Америкага китсә, Илназ Гарипов Мәскәү тирәсендә йөри әле. Әллә шулай ук Казаныбыздан китәргә чамалый микән дип уйлыйсызмы? Юк, борчылмагыз. Илназ бары тик эшләр буенча калада йөри икән. Башта җырчы егетебез ТНТ Production студиясендә Студия Союз дигән тапшыру съемкаларында катнаша. ТНТның кухнясында өйрәнеп, анда ничек эшләүләрен карап йөрдем. Үзенә кызыклы мәгълүмат тупладым, ди Илназ. Аннан соң Мәскәүдә яшәп иҗат итүче диджей Радик ярдәмендә җырчы яңа "Ярат син" дип аталган җырын яздырып кайткан. Ай-яй, Илназ, бер барганда күпме эш эшләп кайткансың. Азрак ял итәргә дә вакыт калдырмагансың шунда. Ни өчен диеп сорама, очраттым да яраттым. Сиңа гашыйк булганымны сизмичә дә калганмын. Ничек кенә тырышсам да, сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. 5 сентябрь көнне Казаныбызда 13-нче тапкыр уздырылучы Халыкара мөселман киносы кинофестивале үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Барысы әлеге чарада 27 илдән 60 фильм катнашачак. Гомумән алганда фестиваль 11 сентябрьгә кадәр барачак. Теләге булган һәркем фестивальдә тәкъдим ителгән фильмнарны карый ала. Фильмнарның кайчан, кайда карап булачагын рәсми сайтта язылган. Ә кинолар Родина, Мир, Киномакс кинотеатрларында бушлай күрсәтеләчәк. Рәхим итегез, дуслар! Көз башланса да, TMTV Production клиплар төшерүен дәвам итә. Иҗатыгыз чәчәк атып, тамашачыларыгызны сөендерәсегез килсә, клип төшерергә ашыгыз. Ә иң шәп сыйфатлы клиплар белән сезне TMTV Production коллективы тәэмин итәр. Шуңа күрә шәп клип төшереп калырга ашыгыз. Сораулар өчен телефон 567 13 32.
Тапшырубызның тәмле өлешенә дә килеп җиттек. Татар эстрадасының өр-яңа клибын каршы алыгыз. Премьераны бергәләп карыйк. Gençlik alanında min şeşke üzgen idim. Şeşekler üzgen idim, lebeketler kütken idim. Gençlik alanında min şeşke üzgen idim. Suyu bilge sevip sina takıya urgen idim. Allı güllü takıyalar uğram hislerimden. Bir kim gede indi sine birmem sine biremem. Allı güllü takıyalar uğram hislerimden. Bir kim gede indi sine birmem sine biremem. Ak şeşekler ak bəxtke alları saf söyüge. Min sine bir kümge birmem sinde mine jiberme. Ak şeşekler ak bəxtke alları saf söyüge. Şeşekleri de yazmışız üreli de təqiyege. Allı güllü taqiyeler uğram hislerimden. Bir kim gede indi sine birmem sine biremem. Allı güllü taqiyeler uğram hislerimden. Bir kim gede indi sine birmem sine biremem. Şeşeklerinin günü kıska bizning suyuq emirli. Taqiya beyleni sulsa sulmas hisler gülleri. Şeşeklerinin günü kıska bizning suyuq emirli. Bir qo'shan unutma shu vaqtda bergan mezgilni. Allı güllü taqiyalar uğram hislerimden. Allı güllü taqiyalar uğram hislerimden. Bir kimge sine biremem. Allı güllü taqiyalar uğram hislerimden. Bir kim gede indi sine birmem sine biremem. Allı güllü taqiyalar uğram hislerimden. Bir kim gede indi sine birmem sine biremem. Татарстанның халык артисты, татар эстрадасының йөзек кашы булган атаклы җырчыбыз Хәния Фәрхинең арабыздан киткәненә айдан артык вакыт узды. Әле дә бу күңелсез вакыйга белән килешеп булмаса да, дөрестлектән качып булмый. Шоу-биз тапшыруның корреспонденты Дамир Зиннатуллин Хәния апаның дус туганнары, коллегалары белән аралашып, татар эстрадасының легендасын искә алды. Әлеге сюжетны без дә карап узыйк. Разил абый сөйләп җибәрегез әле Хәния апа белән, Хәния Фәрхи белән сез ничегрәк таныш? Хәния Фәрхинең башта мин үзен күрүдән битәр иң беренче чиратта аның җыры аша таныштым.
Мин Питрәч турындагы җырны ишкә шаккатып куйдым әйтәм. Татарда күптән шушындай җыр юк иде. Күңелне күтәрә торган, шундый дәртле, халык кушылып җырлый торган. Һәм ул эстрадалы ниндидер яңа аваз, яңа сүз булып миңа ишетелде. Һәм шуннан соң мин Хания Фәрхи белән кызыксына башладым. Аннан соң инде Әлдермеш турындагы җыр килеп чыкты. Аны инде бөтен халык күтәреп алды. Мин шакката дим, әйтәм, гап-гади генә бер кыз инде Башкортстанда татар авылына чыккан кыз, югары музыкаль белемдә алмаган, консерваториядә укымаган. Әйтәм, ничек шушы кадәр югары профессиональ дәрәҗәдә һәм халык күңеленә барып җитә торган дип җырлый икән. Әйтәм, моның сыры нәрсәдә икән? Мин узак бу төр хакта уйланып бирдем, кешеләр белән дә сөйләштем. Туфан ага Миңнуллин белән без бик аралашып яшәдек. Аның белән дә Хания турында сөйләшә идек. Һәм шунда без бер фикергә килдек. Ханияның сыры шунда. Билгеле иң беренче чиратта аның Ходай Тәгалә биргән таланты бар, шибәрлеге бар, тавышы бик матур. Әмма ләкин сыры әлегә баягы ихласлыкта. Һәм ул бер кайчан да үзенең көндәшләренә дә, үзенең иҗатташларына ниндидер яманлык теләмәде. Ул бер кем турында да начар сүз әйтеп, аларга ниндидер зыянлык кылырга теләмәде. Менә шушы сыйфатлары Ханияны инде Хания әйткәндер дә. Шуңа күрә дә аны халык яраткандыр да инде. Разил абый, сезнең бергә уртак җимешләрегез бар идеме, бармалар? Ханияның иҗатын бик яратсам да, ни кызганыч, мин аның белән уртак җырлар яза алмадым. Бу хакта ул үзе дә мине искә төшерде. Соңгы очрашуларыбызның берсендә ул филармониядә булды. Ул миңа килде дә: "Разил, инде күпме мин җырлар җырлыйм, син күпме җырлар яздың, синең җырларыңны әллә кемнәр җырлый, Илһам ага Шакиров та җырлый, Әлфия Абзалова да, башкалар да. Менә миңа бер җырда язганың юк. Әйдә, без синең белән бер җыр языйк әле" дип әйтте ул. Мин әйтәм: "Хания, ниндирәк җыр телисең?" Ул әйтә, уйланып торды башта. Мин дигән кайтам инде, киләм инде дип җырлыйм ди. Әйдә, миңа бер китәм инде дигән җыр яза әле ди. Миңа бу бик сәер тоелды. Мин башта аптырап та калдым. Ничек инде? Кая китәсең син, Хания әйтәм. Кая китәргә җыенасың? Юк, килгән кеше китә бит инде ул ди. Кайчан да булса җырлармын ди, яз әле шундый җыр. Мин бик моңсуланып кына ул җырны яза башладым. Һәм менә аның бер куплетын язган идем мин. Ул китәм инде дип атала. Хания сораганча: "Мин китәм мәңгелек иленә, хушыгыз урманнар, кырларым, мин китәм язмышым артыннан, калдырып иң газиз моңнарым, мин китәм мәңгелек иленә, бәхетле булсыннар җырларым." Мин монда билгеле инде Ханияны мәңгелеккә, башка дөньяга китер дип уйламадым монда. Ул җыр дөньясыннан бәлки китер, чөнки үзе дә әйтте ул: "Мин гомер буе җырламам бит инде, мин кайчан да булса башка эш белән шөгыльләнермен, мин башка һөнәрләрем дә бар" дигән иде. Мин дә җыр дөньясыннан сәнгать дөньясына бераз читләшү турында күз алдында тоткан идем. Әмма ләкин аның күңеле сизгәнме, минем күңелем сизгәнме, менә җыр шушындыйрак килеп чыкты җырның шигыре. Мин аны хәтта Ханияның үзенә дә укырга өлгермәдем. Мин аны инде язып бетереп аңа укырмын, аннары бергәләп фикер алышыбыз дигәнем, әмма ләкин ни кызганыч, ул безне ташлап китеп барды. Разил абый, әлеге җырның язмышы ниндирәк булыр икән, шигырьнең ахыры булып ничекрак булыр икән? Менә хәзер инде мин аны чыннан да язып бетерә алам. Хәзер чөнки Хания юк. Менә Хания истәлегенә дип мин аны язып бетерә алам, әмма кем җырлар, анысын инде үз алдына китерә алмыйм. Һәм кем аңа музыка язар? Әгәр дә аңа музыка язучы, көй язучы булса, әгәр дә аны минем күңелемә ята торган бер җырчы җырларга алынса, мин һичшиксез бу җыр уңышлы булыр дип уйлыйм. Соя елгалар ага, соя елгалар ага, тикә ярларга тулы. Агар идем шул якларга, агар идем шул якларга, чишмә моңнары булы. Кайтам әле Әлдермешкә, Әлдермешкә кайтам әле, чишмәгә төшәм әле, чишмәгә төшәм әле. Һаман сине сөям диеп, сөям һаман сине диеп, сөремне чишәм әле, сөремне чишәм әле. Әле миңа үземә кичкенә генә булса да, Абитны да Питрәчкә Ханияның җырлыгын Зөфәр Гайретдинов композитор түгел, Хания язды. Ул ничек дип әйтә, сез минем егетләрем канатларым дип әйтә. Вакытына кире кайтар булса, мин һичшиксез аның белән очрашуга вакыт табырым. Мин сөйләшер идем.
Бәлкем аның миңа әйтер сүзләре булгандыр, калгандыр. Зөфәр абый сөйләп җибәрегез әле, Хәния апа белән кайчан һәм ничегрәк таныштыгыз сез? Хәния белән танышкан безнең шул Минәле консерватория укыйдырым. Хәния апа театр училищесына. Ул вакытта инде без атыйдырык шабашкаларга, халтурага җиридерик, студент елларында без чыгып китәдек авылларга концертлар белән. Шунда мин кирәк булды бер җырчы кыз үзем белән алып барырга. Мин инде радио телевизия шактый гына күренә башлаган идем. Беренче записта, беренче съемкалар булган иде. Һәм шунда мин инде халык аз күпме беләдер иде. Ул вакытта Хәнияне бер кеше белмәдер иде. Хәния училище гына укып йөридер иде. Мин шунда театр училищесының директоры Мәсгуд абыйдан сораган идем. Мәсгуд абый бер җырчы кызың юкмы дип, һәм шунда ул тәкъдим иткән шул Хәнияне белән без авылларда беренче концертларда булдык. Һәм иң беренче концертлар мин шунда аңа шаккаткан идем. Шул гади, тыйнак, сабыр авыл кызы, шундай уңайлы, шундай тәртипле, бер артык сөйләмәстә, әмма менә сәхнәгә чыккач бөтенләй үзгәрәдер. Халыкның игътибарын шул хәле тиз үзенә тартып алалар. Һәм шул кадәр сәхнәдә шулай эшләгәне мине шаккатыган. Әле безнең дә шаярып аңа Хәниягә әйткән юк, театр артисты. Хәния, син болай булсаң җырчы булып китерсең дә бер, наверное, икенче үсеп җырчы булып бик популяр булгач концертыңа безне чакырсаң, антураж итеп, шунда итеп шуткалар белән сөйләшкән булган, сөйләшеп киткән идек. Һәм менә шуннан соң без аны гел аралашып яшәдек еллар буена. Һәм үземнең мин концертларына минем җырларымны тәкъдим итеп, һәм менә гомер буена без белән шулай дуслар булып калдык. Зөфәр абый, инде Хәния апаны Хәния Фәрхи иткән җыр, ул да булса үзе иҗат иткән "Сагынам сине Питрәч". Әлеге җырның сүзләре гади, көе гади, һәм инде ул җырны белмәгән кеше юктыр да инде, әйме? Менә бу җырга сезнең карашыгыз ниндирәк икән? Минем Бу җырның уңыш сыры нидә икән? Минем җырга караш бер дигән, чөнки беренчедән Питрәч битендә ул минем туган ягым. Икенчедән әле миңа үземә кичкенә генә булса да Абитны да Питрәчкә Хәниянең җырлаган Зөфәр Гәридинең композиция түгел, Хәния язды. Һәм мин аңа бик теге ак көнләшү белән дә көнләштем дә. Бик матур, искиткеч матур җыр, ул чыннан да беләсезме, җыр бит ул бүгенге көндә кызларча каршы күп җырларны көне-төне радиода, телевизорда әйләндереп популярлаштылар. Ул вакытта ул җыр үзеннән үзе кабанып китеп, үзеннән популяр булып киткән җыр. Һәм менә шуңа күрә чыннан да бүгенге көндә ул Хәния дигән исемне ясаган җыр иң беренче җыр шул булды инде. Нишә буе ямлы Питрәч ягы кочагыңда эреп югалам. Изге сукмакларга басып йөрим, синең эзләреңне саклаган. Үзәкләрне сәсен бит, сагынам сине Питрәч. Ак дип әйтеп куям, синнән еракка киткәч. Үзәкләрне сәсен бит, сагынам сине Питрәч. Ак дип әйтеп куям, синнән еракка киткәч. Зөфәр абый, сездә иҗат кешесе бит инде иҗат кешеләре шактый. Менә Хәния Фәрхине иҗат кешесе буларак нәрсә аерып тора икән? Нинди яклары? Беренчедән, Хәния күңеле белән чын иҗат кешесе. Аның әгәр синең күңелеңдә моң, җыр, иҗат булмаса, син күпме генә тырышсаң да, җырчы булырга, артист булырга ул ясалмалык барып чыкмаса, әмма Хәнияның табигатендә шул бөтен сыйфатлар бар иде. Аның бөтен менә уңышы да иҗат кешесеннән шулай булып китүе, бөтен уңышы шуннан тора. Янарымда сине бары кебек, чишмә буена төшкәч. Әйләнеп кайтыр күк яшеле, салкын суларын эчиккәч. Яшьлек калган авыл кичә,
сырысым килә, бәйрәм ансамбленә ничек килеп эләктең, кайчан килеп эләктең? 2008 елны мин бәйрәм ансамбленә килеп эләктем. Безнең театр училищесының 85 еллыгы уздырган идек учебный театрда. Һәм инде шул 85 еллыгында Хәния апа да катнашты. Һәм шунда җырлаганнан соң инде Хәния апа мине күреп алды да, әйдә миңа эшкә дип чакырганнан соң мин әйтәм, әлбәттә Хәния апа. Миңа шул хәтле шок булып чыкты ул. Фәннур, Хәния Фәрхи җитәкчелегендә эшләү ничегрәк иде икән ул менә бу еллар дәврендә? Дамир, Хәния апа ул бик таләпчән иде. Ләкин ул таләпчән булса да аның белән бик рәхәт иде эшләү. Без бер-беребезне сәхнәдә бер күз карашыннан аңлый торган идек. Гомумән коллектив белән идарә итү, җитәкләү булай да авыр. Иҗат кешеләре белән эшләү икеләтә авыррак. Менә Хәния апа сезнең белән эшләү дәврендә кешне каян алган икән? Ул көчен әлбәттә залда утыручы тамашачылардан, бездән, сәхнәдә торучы егетләреннән. Без аның ул ничек дип әйтә, сез минем егетләрем канатларым дип әйтә. Шул сүзе һаман истә. Менә төрле очраклар була бит инде эшләү дәврендә, ничегрәк җайлап, майлап җибәрә идегез, шулай булайдымы? Хәния апаны гел мәзәккә әйләндереп, шутка итеп җибәреп, теге любой сатулашкан ситуациядә шаяртып җибәрә иде, шуннан бар да ялганып китә иде. Менә бәйрәм ансамбленең традицияләре бар иде микән? Традицияләре бар иде әлбәттә. Хәния апаның туган көненнән соң, әлбәттә ул филармониядә яки Камалда уздырсан да, туган көне үткәннән соң без бөтенебез бергә җыелышып авылга кайтып китә идек, Биектауга. Фәннур, хәзерге мизгелдә бәйрәм ансамбле нәрсәләр белән шөгыльләнә икән? Киләчәктә дәвам итү планнары бар микән? Бәйрәм ансамбле хәзер урысча әйтмешли в шоковом состоянии, төрлесе төрле якта. Ләкин киләчәктә Алла бирсә, ничектер сәнгать эшенә гомумән бергәләшеп басарга исәп бар. Менә Хәния апа юклыгы хәзер инде беразны теге моңа ышану килә башлады инде. Юк, Дамир, һаман ышанып булмый әле, ул һаман янда кебек, студияга барсаң, елмаеп каршы алыр кебек. Безнең бит инде студия Дубравныйда иде. Аскы этажда студия, өске этажда Хәния апа яши иде. Һәм инде без студияга аранжировкалар манда тавыш яздырганы килсәк, ул безне ашашарга, чәй эчәргә чакыра иде, һаман шулай елмаеп каршы алыр кебек. Гөл язардан гына тормый язмыш, күзгә җимнәр кайчак исәләр, яшь үтүнә ышанмамын, син дөньяда яши дисәләр, син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр, син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Рәхәтенә, сез бит инде Хәния Фәрхи белән бер чырдаш артистлар, сезнең мөнәсәбәтләр арасында көнләшү, конкуренция, андый әйбер бар иде микән дип сорарга да әллә ничек инде, ләкин бар идеме? Юк, нишләп көнләшү булсын ди. Минем бит иҗатым башка бер жанр белән башланган иде. Мин опера жанрында эшләдем. Шуңа күрә эстрада жанрын әлбәттә мин күзәтеп килдем һәм Хәния анда чын мәгънәсендә зур йолдыз булды. Мин һәр вакытта сокланадыр идем аның чыгышлары белән, концертта миннән күргәнем булды, аның ничек рәхәтләнеп эшли, ул сәхнәне бик яратадыр. Һәм аның кебек менә оста итеп татар телендә, чын шундый әдәби телдә, шундый матур итеп ул аралашадыр тамашачы белән, искиткеч һәм җырлары да бит аның шундый мәгънәле иде. Ул дөрес әйткәндә миңа шалтырата торган иде. Мин инде монда укытам иде. Ул син кая? Әйдә мин институтта. Әйдә очрашыйк әле, сөйләшик әле. Мин әле сәгать 3-ка кадәр эшлим. Әйдә
Барларында дәресләр, мәйдә кил сәгать 3-кә шунда очрашырбыз. Менә шулай гел мин эш белән мавыгып, ул берничә мәртәбә шулай шалтыратты. Менә очрашмый калдык. Шунысы үкенечле. Бер рәхәтләнеп сөйләшеп, утырып калырга булган иде. Менә шулай бергә. Максат күрешү генә идеме, яисә беразны җырлау ягыннан да сораулар бар булган микән, белмисез? Мин уйлыйм монда инде сөйләшү, җырлау ягыннан ул дөрестән дә миңа мөрәҗәгать иткән булды. Аның бик каты классик бер застольный травиатадан өйрәнәсе килде. Менә өйрәнмичә калдык. Менә шул хыялы тормыш кашмады. Менә хатына, менә тамашачылар сезнең фикеренчә ни өчен яратканнар икән Хәния апаның, нинди сыйфатлар өчен? Менә кеше киткәч кенә аңлыйсың икән, ул аның ни дәрәҗәдә йолдыз булган, нимә? Ул бит чын мәгънәсендә йолдыз ие, ул сәхнәгә чыгадыр, балкып, яратадыр ул сәхнәне, тамашачыны яраткан аның күзләрендә чагыладыр. Монда халык ни өчен яраткан? Әлбәттә, менә ул бик гади сәхнәдә. Анда бер нинди ясалмалык та юк. Менә ул матур итеп аралаша, тәмле сүзләр таба белә. Ул тамашачының күңеленә үтеп керерлек, йөрәгенә үтеп керерлек. Ул бит әле актриса да. Ул бит драма театры актрисасы. Шуңа күрә ул монда менә ике шушы жанрны бергә кулланып, җыр сәнгатендә кулланып ул шундый биеклекләргә менде. Венера хатына, менә вакытны кире кайтарып булса, Хәния апага нәрсә белән мөрәҗәгать итер идегез, нәрсә әйтер идегез икән? Мин әгәр дә вакытны кире кайтарып булса, мин һичшиксез аның белән очрашуга вакыт табырым. Мин сөйләшер идем. Бәлки миңа әйтер сүзләре булгандыр, калгандыр. Менә шунысы мин өчен үкенечле. Һәм әлбәттә бер классик әсәр, менә белән өйрәндерим. Менә шаккатыры тамашачы. Инде сизмидә калганмын үскәннең балаларның бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Айлар буе түгел инде, но атналар буе әнине көтеп яши идем. Күбесе җылыйлар, күбесе әни белән язышкан хатларын җибәрәләр. Һәм миңа бик зур поддержка булды, дөресен генә әйткәндә. Телефон шалтырар кебек, кайтыр кебек. Әле мин аңа әзер түгел. Алия сәлам, беренчедән инде тирән кайгыгызны уртаклашабыз. Рәхмәт безнең белән очрашуга ризалашканыгыз өчен. Сәнсез. Алия, гомумән инде Хәния апа сезнең әниегез булса, безнең тамашачылар өчен инде яраткан җырчысы. Инде Хәния апаның җырлары барысының да күңел түрендә, йөрәгендә. Шуның өчен әлеге репортажны әзерләргә булдык. Артист кешенең инде һәр вакытта да шулай сәхнә, гаилә белән яши инде. Сайларга да туры килә, кайсата сәхнәгә күбрәк өстенлек бирергә туры килә. Гомумән ничегрәк иде икән Хәния апада? Ул сәхнәдә булганда гел гаиләсе белән булды, күңеле белән. Чөнки соңгы концертларында ул үзенең программаларын гаиләсенә, безгә, оныкларына дивинде дәвәниләргә, дәвәтиләргә багышлады. Аның һәрбер җырында диярлек экранда туганнар иде, инде гел сүзендә туганнар гына иде. Чөнки ул эшләгәндә дә, концерт вакытында да ул күңеле белән гаилә белән иде. Һәм шуңа да карамастан безгә кайтканда, өйгә кайтканда, гаиләдә ул җырлый иде бәйрәмнәрдә. Өй эшләре эшләгәндә дә яңа җырлар өйрәнә иде. Аның гаилә белән сәхнә ул гел менә бергә барды. Шуңа күрә ул аларны айырмады дип уйлыйм.
Инде социаль челтәрләрдә сезнең бергә язылган җырлар, дуэтлар барлыкка килде. Аларны ишетеп тыңларга була. Сез бу җырлар белән кайсы чыгыш ясарга планлаштырган идегезме? Планда бар идеме? Юк, ул җырлар ничек килеп чыкты. Әнинең юбилеенда инде безнең традиция булды. 50 яшендә, менә 55 яшендә мин әни белән сәхнәгә чыга идем. Шуннан соң инде икенче концертларда минем җырлаганым юк. Менә шул юбилейга гына әни инде бик үтенеп сорап, әйдә җырлыйк әле, менә шундый матур җыр таптым дип. Һәм мин инде җырладым әни белән. Ләкин мин җырчы түгелмен. Минем профессиям икенче төрле. Һәм мин үземне алдагы көннәрдә дә җырчы дип, артистка дип күз алдыма китермим. Чөнки мин сәхнәгә беренчедән Хәния Фәрхи кызы булып чыгасым да килми. Һәм эшеңне яхшы эшләргә кирәк. Мин әни кебек мин җырлый алмаячакмын да һәм әздер инде андый җырчылар. Ул бит матур тавыш кына түгел. Син артистка да булырга тиеш, син күңелең белән артист булырга тиешсең. Син тамашачыны шуңа күрә бу әни сорауы буенча гына менә шул туган көненә бүләк итеп кенә язылган җырлар. Алия, менә үгетләп карадымсың? Кызым, әйдә артист булып җырлап кара әле дип сәхнәгә чыкмасың микән дип сораганы булдымы? Әйе, булды. Мәктәпне тәмамлагач, ул мине артистка дип күрде, может, режиссер факультетына керермен дип шулай итеп. Берәр нинди иҗат юлына китүемне хыялланды. Ләкин инде әти дә каршы килде, синең гомерең авыр булды. Ул эш түгел, ул әйдә врач булсын, экономист булсын, юрист булсын дип шундый юл белән инде мин финансист булып киттем. Сиңа үзеңнең эшең инде менә тыныч кына һәр көнне барып кайтып, гаилә янына кайту. Әйме шул иң мөһиме? Әйе, ул минем өчен бик мөһим. Мин кичкенәдән үк әнине күрмичә үстем, күп вакыт инде күрмичә үстем. Шуңа күрә ул мине аның янында якынрак булсын өчен диптер инде гастрольләргә дә алып чыга иде. Мин аның белән җырлый идем. Ләкин үсә төшкәч бит инде мәктәпкә дә барасы бар, укыйсы да бар. Мин гастрольләрдә инде йөри алмый идем. Һәм мин айлар буе түгел инде, атналар буе әнине көтеп яши идем. Сагына идем һәм ул гастрольдән кайткач мин аны кочаклый идем дә әйтә идем: "Әни, ник син җырчы булдың? Әни, ник син укытучы гына булмадың?" дип әйтә идем. Һәм шуңа күрә мин үземә шундый максат куйдым. Мин андый эшне сайламаячакмын һәм үз гомеремне дип әйтим инде, вакытымны балаларыма багышлыйм. Алия, инде гел гастрольдә булгач әни, барыбер әни инде. Менә әни буларак, без бит инде аны Хәния апаны артист буларак күбрәк беләбез. Әни ниндирәк иде икән ул? Нинди әни иде? Әни безне бер кайчан да ачуланмады. Бер кайчан да безгә кырыс карамады. Ул бик аның күңеле гел йомшак иде. Әмма шуңа да карамастан без аны гел тыңлый идек. Без әнине бер кайчан да, менә минем әнине бер кайчан да борчыганым булмады дип әйтәсем килә. Чөнки мин әнидән курка идем. Курку теге менә әнидән курку түгел, ә мин аны борчырга курка идем. Шуңа күрә мин әти миңа ярдәм итә инде укырга. Мин гел әйбәт укырга тырыштым. Аннары әйбәт эш сайлап, эштә дә үземнең әниләремә, әтиләремә йөзләренә кызыллык китермәскә тырыштым. Алия, инде социаль челтәрләр хәзер бик көчле. Сезгә элемтәгә чыгалармы, язалармы? Дөрестән дә тамашачы сагынганы сизеләме? Әйе, бик сизелә. Миңа меңләгән сообщениялар килә социаль челтәрләрдә. Күбесе җылыйлар, күбесе әни белән язышкан хатларын җибәрәләр. Һәм миңа бик зур поддержка булды, дөресен генә әйткәндә. Авыр чакларда шул җылы сүзләрне ишетү, ул минем күңелемә бик дәва иде.
Алия әйтеп узган идең инде, әни зур гастрольгә китте дип. Менә әлеге фикер, әлеге үзеңне тынычландыру кебек индеме? Хәзерге мезгилдә ышану килә башладым инде. Юк, дөресен әйткәндә. Әле хәзердә кайтып керер кебек әйме? Әйе, телефон шалтырар кебек, кайтыр кебек. Әле менә бүген генә иртән йокларга ятам да телефонны беззвучныйга куям. Аннары үзем сизмәстән уйлап куйдым, әйтәм, беззвучныйга куйдым, әнием шалтыратса ишетмәмен дип. Әле мин аңа әзер түгел. Кызганычка каршы Габделхай абый белән күрешеп булмады. Ләкин инде Хәния апа тормыш иптәше буларак, син бит инде күреп торасың бит нәрне, ниндирәк иде икән. Менә гастрольләрдә булса да алар бергә эшләп, бергә гел бергә иделәр. Әйе, әти белән әни 24 сәгать бергә иделәр. Өйдә әни гел тәмле итеп ашарга пешерә иде. Ул гел кунаклар ярата иде инде. Бүтән килгән кешегә чәй ясатып, чәй эчертеп, гел ансамбль малайларында бүтән кешегә көләч йөз белән каршы ала иде. Әти белән әни гел бергә булу бит әле ул менә аларның бер көне 2 көнгә туры килә. Чөнки ир белән хатын, ир иртән эшкә чыгып китә, кич кайта бит инде. Әти белән әни 24 сәгать бергә иделәр. Һәм әтигә бик авыр аны югалтуы. Чөнки мин әтинең күңелен күз алдыма да китерә алмыйм. Менә 24 сәгать бергә була әле син кеше белән. Ел бер мизгелне юкка чыга. Әтигә бик авыр. Инде күп тапкырлар сораганнардыр, Габделхай абый бәйрәм ансамблінің җитәкчесе буларак, аннан да бәлки сораннардыр. Аның киләчәге бар микән ансамбльнең? Әйе, ансамбль таркалмаячак. Ансамбль бит ул, анда бит бик күп талантлы егетләр, музыкантлар. Алар шулай ук эшләячәкләр, бәйрәм ансамбле яшәячәк. Хәзер бит инде аңа солист юк. Менә моның белән ничегрәк булыр икән? Ансын карарбыз. Менә әле безнең әнинең истәлегенә багышланган концертлар булачак Казанда, Мәскәүдә, Уфада. Анда инде чакырырлар, артистларны чакырырбыз да инде. Үзем дә бер-ике җыр чыгыш ясармын дип уйлыйм. Менә син әйтеп уздың, Хәния апа шундый күңелле, кунакларны кабул итәргә ярата, ашарга пешерергә ярата. Аның фирменный ризыгы нәрсә иде икән менә? Иң фирменный блюдосы әнинең утка по-пекински. Мин андый үрдәкне менә бер кайчан да шундый тәмле үрдәкне бер кайда да ашаганым юк. Нинди генә кыйммәтле рестораннарга бармасам да, утка по-пекински менә ашап караганым бар, но әнинеке кебек берничек тә булып чыкмый. Ул аны миңа өйрәтте, ничек пешерергә икәнен. Барыбер әнинеке кебек минем килеп чыкмый. Алия инде күп кенә артистлар менә монда сорау биргәч, ни өчен Хәния Фәрхине яраттылар икән, нәрсәсе белән алды икән тамашачыны дип, алар җавап бирәләр. Менә синең фикерең нидирәк икән? Ни өчен тамашачы күңеленә үтеп керде Хәния Фәрхи? Чөнки әни ачык йөзле иде. Ул 2 йөзле булмады бер кайчан да.
ул кеше турында гайбәттә сатып йөрмәде. Ул гайбәтләргә аның исе дә китмәде. Һәм менә ул гел ачык күңелле иде. Аның менә бер инде кызык моментлары булса да сәхнә артына. Ул шундук сәхнәгә чыгып аны сөйли иде. Мәсәлән, юбкасының молниясы киттеме, тагын берәр нинди шундый казуслар килеп чыга бит инде концертлар арасында. Ул аны чыгып, көлеп, тамашачыга сөйләп бирә иде. Менә ул шундый әни гади иде. Шуңа күрә дә аны тамашачылар ярата иде. Аның да ясалмалылык юк иде. Тамашачы ул бит аны сизә. Син менә чыгып үзеңнән патшабикә итеп, нинди патшабикә итеп үзеңне куймасаң да, нинди матур киемнәр кимәсәң дә, җырларыңны ничек кенә матур итеп син җырламасаң да, син тамашачыңны күңелең белән яратмасаң, аны тамашачы сизеп ала. Тамашачыдан отдача булмаячак. Әни тамашачысын ярата иде. Ул үзенең эшенә бирелеп эшли иде. Артистлар арасында менә инде бу авыр көннәрдә ярдәм кулы сузып килүчеләр булдымы? Артистлар белән инде күбрәк әти аралашадыр. Мин үзем социаль челтәрләрдә аралашам. Күп булды. Башкирияларда да килделәр. Рәхмәт менә. Радик Юлякшин ул инде безнең картыйыбызны кулыннан гына тотып йөрде ул көнне. Айдар абыйга да рәхмәт. Күп җырчыларны әни белән хатирәләр бәйли дип уйлыйм, чөнки алар бит инде күп концертларда йөргәннәр, гастрольләрдә йөргәннәр. Шуны әйтеп китәсем килә, әни бик ярата иде җырчыларны, артистларны. Һәм күпчелек менә яшь җырчыларны, яшь талантларны бик ярата иде. Ул алар белән аралашырга ярата иде. Аның бит үзенең ансамблендә дә гел яшь егетләр генә. Һәм чөнки әни күңеле белән яшь иде. Шуңа күрә ул яшь артистларны поддерживала, ул ничектер алар белән аралашырга да ярата иде, аларга ниндидер киңәшләр дә бирә иде. Шуңа күрә әни ул тамашачыларга гына түгел, артистларга да якын булгандыр дип уйлыйм. Алия, хәзер инде безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Хәния апаның иҗатын ярата торган, күңелләрендә йөртә торган тамашачыларга бәлки сүзләрең дә бардыр. Әнине яраткан тамашачыларга әйтәсем килә, әнинең җырларын тыңлагыз, әнинең җырларын җырлагыз, әнинең җырлары яшәргә тиеш. Вакыйганы шулай зарыгып көтеп аласың да, ул күз ачып йомганчы уза да китә. Безнең тапшыру белән дә шул ук хәл. Әле яңа гына исәнләшкән идем. Инде саубулашырга да кирәк. Киләсе очрашуны зарыгып көтүче мин Лилия Гыймаддинова барыгызга да күтәренке кәеф теләп саубулашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.